Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәләмнең Мәккәдән Мәдинәгә күчүенә сәбәп бу иде. Әбу Талиб вафат булгач, кәферләр Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә кул озайттылар. Үтерергә теләделәр. Әмма ни сәбәп белән үтерергә белмәделәр. Бер көнне алар киңәш йортына җыелдылар. Ул мәҗлестә Вәлид бине Мөгайрә һәм Сафбан бине Өммәйә, Әбү Җәһел бине Һишам, Әбү Суфиян, Сохр бине Хәреб катнаша. Аларның һәркайсы берәр төрле сүз әйттеләр. Вәлид бине Мөгайрә, Мин шулай дип уйлыйм. Мөхәммәдне тотып, кулын-аягын бәйләп, бер өйгә кертеп, ишеген бикләргә кирәк. Шулай итеп ачлыктан һәм сусызлыктан һәлак булсын, дип тәкъдим итте. Әбу Җәһел, Бу фикер бик үк яхшы булмас. Чөнки Мөхәммәднең кавым вә кабиләсе күп. Аны тапмасалар, безне гаепләрләр. Бәни Хашим белән дошманлыгыбыз тагын да артыр, дип Вәлиднең фикерен кире кага. Аннан Әбу Суфиян. Минем күңелемә башка бер уй килде. Мөхәммәднең кулын-аягын бәйләп, бер сахрага илтеп ташларга кирәк. Шунда сусызлыктан һәлак булсын. Яки берәрсе аны табып алсын. Ул тик тормас, барган җирендә дә мин пәйгамбәрмен дип әйтер. Аңа ышанмаслар, үтерерләр. Без дә котылган булырбыз, дип әйтте. Әбү Җәһел аның тәкъдимен кире кагып, Бу син әйткән фикер бер дә бер нәрсәгә ярамый. Чөнки Мөхәммәд күркәм сүзле, матур килешле итеп сөйли белә. Игътибарын җәлеп итә ала. Барган җирендә аны изге санарлар. Сүзенә инанырлар. Көннәрдән бер көнне халыкны алдап ышандырыр. Аннан гаскәр туплап өстебезгә килер. Бу эш тагын да яманрак булыр, дип әйтте. Әбү Җәһелдән, Йә Әбү Җәһел, Мөхәммәдне үтерү хосусында син ни боерырсың һәм ни тәкъдим итәрсең? Ни мәслихәт күрерсең, дип сорадылар. Әбу Җәһел, Бу уңайдан шулай дип уйлыйм. Һәр кабиләдән бер-ике кеше эш күргән адәмнәр алырбыз. Шул рәвешле 40 кеше булсын. Ул кешеләр кич белән Мөхәммәднең өе тирәсендә посып торсыннар. Төн уртасында Мөхәммәд мәчеткә килер. Шул вакыт Аны үтерсеннәр. Бәни Хашим кавеме моны белгәч, әлбәттә, дият таләп итәрләр. Без ялгыз кеше түгел, начар дият бирербез, котылырбыз, дип үз фикерен тәкъдим итте. Әбү Җәһел бу сүзләрне сөйләгәч, Сафбан бине Өммәя һәм мәҗлестә булган картлар Әбү Җәһелнең зиһенен мактадылар. Килеп, башын вә күзен үптеләр. Бәрәкаллаһ! Афәрин! Йә Әбү Җәһел, дөрес әйттең. Фикере дөрес булганнардан икәнсең, дип юри бирделәр. Болар бу хәлдә торган заманда Иблис бер карт кеше сурәтендә таякка таянып болар янына килде. Ул, Нәрсә хакында киңәшләшәсез? дип сорады. Әбү Җәһел, Син безнең мәслихәтебезне сорама, дип җавап бирде. Шуннан соң карт, Мин Нәҗдтән килдем. Күп эшләрне тәҗрибә кылдым. Мин һичбер монафикъ түгелмен, дип әйтте. Аннан, Йә карт, син бу тәкъдим белән килешәсеңме? дип сорадылар. Иблис. Бәрәкаллаһ! Моннан артык тәдбир булмас, бик хуп, дип әйтте. Ахыр чиктә Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәламне үтерергә карар кылдылар. Вәгъдәләрне кичкә калдырдылар. Ул арада Аллаһ Тәгалә Җәбраил галәйһиссәламне җибәреп, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәламгә белгертте. Җәбраил галәйһиссәлам, сиңа бу кичне Мәккәдән чыгып Мәдинәгә һиҗрәт кылу тиеш булыр. Аллаһ Тәгалә шулай боерды, дип хәбәр итте. Шуннан соң пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәлам Гали кәрәмаллаһу вәҗһәһүгә. Йә Гали, бу кич син минем урынымда кал. Аллаһ Тәгаләдән шундый фәрман булды, дип әйтте. Үзе Әбу Бәкер радыяллаһу ганһә янына китте. Шул рәвешле Гали кәрәмәллаһу вәҗһәһү пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәләмнең урынына барып ятты.